Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Бюрократия, административ киртәләр һәм кадрлар җитмәү. Эшчеләр кирәк, сатучылар кирәк. Аларның профессионал навыклары җитми. Эшмәкәрләр белән ачыктан-ачык сөйләшү. Корпоративная ваша позиция защиты, она неправильная. Я же не зря вам сказал, жалобы как подарок. Рөстәм Миннеханов инде бурычлар йөкләде. Айзат Шаймарданов. Аларны хәзер су басу куркынышы янамый. Апасыз бар, безнең ике урам и бер авылда гайберне астына. Яшелүзән районында башкарылган зур эшләр хакында тулырак Руслан Сындинов. Парламент президиумының соңгы утырышы. Кемнәр депутатларга рәхмәт әйтә? Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова. Композитор, җырчы, режиссер Илгиз Мәҗитов истәлегенә мемориаль такта ачылды. Татар җыры нинди булырга тиешле. Мин бер дә икеләнмичә әйтәм. Менә Илгиз Мәҗитовның көйләре кебек булырга тиеш. Бүген мәшһүр талант иясен ничек искә алдылар? Шулпан Касымов репортажында. Зур завод салырга теләгәнче 100 эшмәкәрне җәлеп итегез. Рөстәм Миннеханов бүген район башлыкларының төп бәләсен шулар дип атады. Бу хакта ул 12-нче тапкыр узучы эшмәкәрләр шурасы утырышында белдерде. Очрашуда эшмәкәрләр, түрәләр ачыктан-ачык сөйләшә. Бу юлы аны муниципаль проблемаларга багышладылар. Күп функцияле үзәкләр тиешенчә эшләми, кадрлар проблемасын бизнес үзендә татый, административ киртәләр. Ни өчен җирле түрәләр эшкуарларга аяк чаласын? Бу хакта тулырак Айзат Шаймарданов. У нас есть изменения. Тимур Нагуманов киләсе ярты елда эшмәкәрлек шурасы сәркатибы булып торачак дип башлады президент Бротналик кенә аны Әлмәт районы башлыгы итеп билгеләгәннәр иде. Работу будем дальше так же продолжать. Кыска репликадан соң проблемаларга керештеләр. Бу юлы Түбән Камадан башладылар. Жер участогынан файдаланырга рөхсәт алуны 40 көнгә сузганнар. Эшмәкәрләр зарыннан соң Түбән Камада җирле түрәләр хезмәт күрсәтүне оптимизациялый. Килештерү вакыты 5 көнгә кими. Проведенный анализ стал основанием для пересмотра внутренних регламентов взаимодействия в ряде случаев. Ләкин күп функцияле үзәкләр районнардагы түрәләрнең эше эшмәкәрләрдә сораулар уята. Монтаж строительства эшләр. Мәсәлән, бер районда бер функцияга, мәсәлән, документлар ясау өчен бер кеше генә эшли. Инде ул бу айда отпускка чыкты да, бары строительлар эшсез калдылар. Чөнки бу отделдан документ чыкмый. Эшмәкәр зарыннан соң күп функцияле үзәк башлыгы Ленара Музафарова аңлатма бирергә тырышты, ләкин бу президентны канәгатьләндерми. Разбираться в каждой услуге и детально объяснить отказ или приостановку какого-либо органа, это невозможно ни одному человеку. Корпоративная ваша позиция защиты, она неправильная. Я же не зря вам сказал, жалобы как подарок. Да. Вы возьмите вот эту тему, проработайте. Проблеманың хәл итү юлын урында ук тәкъдим ителәр. Очрашу шуның белән файдалы ва кыйммәтле. Күп функцияле үзәкләрдә онлайн консультация оештырыла башлый. Skype аша, ягъни эшмәкәр теләгән вакытта телефоны яисә компьютер аша элемтәгә чыга алачак. Через Skype обязать все органы власти, в том числе и федеральные органы, чтобы они имели вот таких специалистов универсальных. Президент каршындагы эшмәкәрләр шурасы инде 12-нче тапкыр оештырыла. Монда президент эшкуарлар, түрәләрне җыеп проблемалар хакында сөйләшә. Тагын зур мәсьәләләрнең берсе кадрлар җитмәү. Мәсәлән, киемнәр тегү белән шөгыльләнүче Алсу Саттарова әзерлекле эшче көчләр булмауга зарлана. Эшчеләр кирәк, сатучылар кирәк. Техниклар әзерли. Бәлки анда яшь кызлар, аларның опытлары җитми. Теория бар, нәрсә эшләргә икәнен беләләр. Бәлки машинага утыртасың, швейный машинага утыртасың, алар карыйлар, аңа нәрсә эшләргә белмиләр. Күп нәрсә җирле түрәләрдән тора эшмәкәрләрне җәлеп итү, аларга аяк чалмау район башлыгыннан башлана. В чем наша беда наших руководителей муниципалитетов? Они ищут, черт ее знает, там какую-то атомную станцию, космодром построить, значит, завод, где будут работать там 500-300 человек. Но не будет этого. Вы лучше вот 100 предпринимателей найдите, которые по 3-5 человек возьмут в работу, вот у вас уже будет 2 завода. Бурышлар җитәрлек. Хәзер озакка сузмыйча хәл итәсе кала. Айзат Шаймарданов, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Балалар йортларына, тернәкләндерү үзәкләренә, приютларга һәр төрле булышлык, тиешек түбәне ремонтлау яисә җиһаз сатып алып бирү. Дәүләт советының һәр депутаты билгеле бер социаль учреждениене шефлыкка алып, төрлечә ярдәм итеп тора. Бүген парламентның президиум утырышында бу зур эшкә нәтиҗәдә ясадылар. 5 ел эчендә ятимнәр, картлар йортларында тормыш ничек үзгәргәнен Фәрүзә Мәҗитова үзе күрде. Бүген аларда сабан туй. Республика балалар йортында яңа туган нарасылардан алып 4 яшькә кадәр 90 сабый тәрбияләнә. Улар ятимнәр һәм психоневрология диагнозлы авырулар. Монда яши һәм тернәкләнү курсы узалар. Балаларга тәмле ашатасы килә. Аларны матур киендерәсе килә. Теләкләрне тормышка ашырырга Дәүләт Советының Бердәм Россия фракциясе депутатлары ярдәм итә. 65 социаль учреждениене алар 2014 елда ук шефлыкка алган. Приютлар, хоспис, интернат, картлар йортлары. Аларның көнүзәк мәсьәләләре менә шундый попечительләр советы утырышында уртага салып хәл ителә. Бу матди ярдәмдә, биналарны төзекләндерүдә, төрле җиһаз сатып алырга булышу, бәйрәм чараларын оештыруда. Акча ягыннан да түгел, финанс ягыннан да түгел. Менә игътибар җәмәгатьчелекнең игътибарын шушы учреждениеларга тартып, аларның уздырылган чараларында катнашып, шу чараларны әзерләргә ярдәм итсәләр дә депутатлар бар, бер дә бик яхшы була. Депутатлар ярдәме белән тормышка ашырылган проектлар турында бүген Римма Ратникова президиум утырышында да сөйләде. 5 ел эчендә 18 приют, 12 тернәкләндерү үзәге яңартылган. Бергә булдырабыз, минем яраткан ветеран, мәктәпкә әзерләнергә булыш, чыгарылыш укучысына ярдәм кебек йөздәгән хәйрия акциясе, газет-журналларга яздыру, Болгар Зөя утрау шәһәрчегенә экскурсияләрдә оештырылган. Кеше белән эшләү иң авыр бит ул. Чүк чалып кадак кагырга өйрәнерсең. Көрәк тотып траншей казырга да өйрәнеп була. Ләкин кеше белән эшләргә, менә ярдәм итәргә, обездоленным, малоимущим, там целые категории людей, которые признательны руководству республики, органам государственной муниципальной власти Татарстана. Президиум утырышында чираттагы сессиянең көн тәртибен билгеләделәр. 29 мәсьәлә чыгарыла. Алар Гаилә кодексына, парламентның регламентына үзгәреш кертүгә, җәмәгать судьяларын сайлауга кагыла. Бу парламент президиумының соңгы утырышы иде. Ә соңгы сессия 11 июльдә узачак. Аннан соң җиң сызганып сайлауларга әзерлек башлана. Татарстан Дәүләт Советының 6-нчы чакырылыш депутатларын сайлау көне 8 сентябрьгә билгеләнгән. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Айдар Кунафин, Яңа гасыр каналы. Үлем белән тамамлана Татарстанда 4 ятимне газаплаган һәм кыйнаган өчен балаларны тәрбиягә алган әти-әни суд каршына басачак. Җан өшеткеч фаҗига турында тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Яшелүзән районында 2 зур гидротехник корылманы капиталь ремонтлау эше төгәлләнү алдында Татарстан экологлары исәпләп чыгарганча Нурлат һәм Олы Хадяш авылларында язын плотиналар акса зыян 100 миллион сумнан артып китәр иде. Мәсәлән, федераль максатчан программа ярдәмендә хәл итәләр Яшелүзән районыннан Руслан Хөснетдинов. Олы Хадяш авылында гидротехник корылмаларны инде алыштырырга өлгергәннәр. Хәзер биредә төзекләндерү эшләре бара. Элек язын су арту сәбәпле дистәләгән хуҗалык, газ үткәргеч, электр линиялары, автомобиль юллары зыян күргән. Проблемны шишергә программа ярдәмгә килә. Агентство водных ресурсов данный объект был включен в Су ресурслары федераль агентлыгы ярдәме белән әлеге объект быел гидротехник корылмаларны капиталь ремонтлау программасына кертелде. Әгәр дә корылма вакытында яңартылмаса, 83 миллион сумлык зыян килергә мөмкин дип фаразлый белгечләр. Монда булды әзрәк баткаклыклар, су грунтовый сулар бик якын. Шуннага белән куркыныч иде инде ул, как аварийный булып торды безнең бу әйләребез. Бүгенге көндә куркынычлык шушының белән безнең бетергә тиеш инде. Монысы исә инде Яшелүзән районының Нурлат авылы. Узган ел ахырында биредә гидротехник корылмаларны тулысынча алыштыралар. Шунлыктан хәзер авылны бөтенләй су басу куркынычы янамый. Берничә ел элек кенә авылны су баскан булган, инде хәзер аны куркыныч төш кебек кенә искә алабыз диләр. Иске плотина алып, ярты авылны су баскан иде. Бу су алса, вообще тагы да куркыныч, күбрәк куркыныч авыл янында инде. Кышыкта былтырдан бездән беринде бик яхшы, бик әйбәт булды безнең авыл совет өчен. Авыл халкына да бик яхшы, халык та довольный. Су басу куркынычы юк, тагын бер 50-60 ел бу спокойно торачак. Краннарына бу время карап майлап торсан икән. Хәзер Нурлат халкы плотинага балыклар да җибәреп үрчетмәкче. Авылдашлар табигатьнең иң матур урынында ешрак очраштыны өчен. Яшелүзән районыннан Руслан Хөснетдинов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Казандагы Миргасов йорты сакланачак һәм төзекләндереләчәк. Бу хакта карар инде кабул ителгән. Шәһәр җитәкчелеге әлегә эшне финанслау тәртибен хәл итә. Бу турыда бүген Казан Кремленең рәсми вәкиле дә хәбәр итте. Архитектура һәйкәлен бюджет хисабына яки инвестор акчасына торгызачаклар. Лилия Галимова белдергәнчә, мондый объектлар өчен аерым программа булдыру
турында сүз бармы, исегезгә төшерәбез. Миргасов йортында яшәүчеләрне күчергәч, аны мародерлар басып алды. Бинага вандалларны кертмәс өчен аның янында хәзер сак хезмәте дә кизеп тора. Все-таки посещали жители нашего города. Аның тирәсендә халык күп йөри иде, ләкин һәр саксыз хәрәкәт аяныч хәлгә китерергә мөмкин. Игътибарлы булуны сорыйбыз. Аңлагыз, бина иске, таушалган. Бүген аны торгызу өчен зур финанс чыгымнар кирәклеге турында сүз бара. Бүген Казанда Россия антрополог һәм этнологларының 13-нче конгрессы үз эшен дәвам итте. Анда 66 секция эшли, 2 түгәрәк өстәл утырышы үткәрелде. 750ләп чыгыш ясаучы. Шул исәптән Россиядә милли һәм дәүләт сәясәте хакында да фикер алышалар. Катнашучылар арасында 17% фән докторлары, 40% фән кандидатлары. Үзенең фикерләре белән милләтара мөнәсәбәтләрне өйрәнү үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре докторы Леокадия Дробежева да уртаклашты. Хәерле көн, Леокадия ханым. Фәннең гамәли әһәмияте турында сөйләсәк, сезнең үзәкнең тикшерүләре дәүләт милли стратегиясендә чагылыш табамы? Сама этносоциология рождалась. Этносоциология үзе үк Татарстан кырларында туды дип әйтергә була. Республика бөтен Советлар союзын чагылдыра иде. Беренче тикшерүләр дә монда узды. Без башланган чорда татарлар һәм руслар төрле өлкәләрдә эшләде. Татарлар күбрәк авыл хуҗалыгында, руслар сәнәгатьтә. Ә хәзер барысы да үзгәрә. Җәмгыятьтә социаль үсешкә ихтыяҗ бар. Кешенең мөмкинлекләрен тормышка ашыру проблемасы без өйрәнә торган төп мәсьәләләрнең берсе. Безнең кебек төрле милләт халыклары яшәгән илдә кешеләр бер төрле мөмкинлекләргә ия булырга тиеш. Сияси тормышта да, сәясәттә дә, мәдәнияттә дә. Хәзер моңа зур игътибар бирелә. Татарстанда да бит һәр милләтнең үз тавышы бар. Сезнең тикшерүләргә карасак, хәзер дәүләттә һәм җәмгыятьтә нинди күренешләр бара? Общая тенденция – это, вот знаете, такая социальная активность человека. Бутак тенденция ул кешенең социаль активлыгы. Чөнки кешеләр дәүләт ярдәменә өметләнеп ятмый. Төрле төркемнәр, берлекләр активлашты. Бу бик мөһим. Авырлыкларны җиңәргә булыша, үсешкә юл ача. Россия милләтләре сыйфатында күп милләтле Татарстан халкы үзен ничек күрә? Идентичность, она изменчива всегда. Милли үзенчәлек ул күп төрле, һәр чак үзгәреп тора. Россиядән читкә чыккач кеше үзен Россияле дип атый. Ә Казанда икән үзен шушы урынга бәйле күрә. Соңгы тикшерүләр Россия бер төслелеге тиз үсүен күрсәтә. Этник охшашлык шулай ук көчле. Татарстанда ул 91%. Этнология һәм антропология хәзер барган күренешләрне күзәтә. Әйтик, безгә Донбасстагы хәлләр кызыклы. Анда төрле хәрәкәтләр, һәйкәлләр куялар, украин телендә язып, каядыр русча һәм украинча язалар. Бөтенләй көтелмәгән вариант. Ничек уйлыйсыз, сезнең тикшерүләр булачак халык санын алуда чагылыш табармы? Сейчас идет подготовка, переписи, мы участвуем в подготовке. Хәзер әзерлек бара. Яңа техника халык фикерен дөрес күрсәтергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Ялганга урын булмас. Галимнәр сорауларны сайлауда катнаша. Мәсәлән, хәзер без кеше туган тел дип ике телне күрсәтә алсын дигән тәкъдим белән чыктык. Катнаш никахларда руслар һәм татарлар бар. Балалары ике телне дә күрсәтергә мөмкин. Леокадия ханым, җавапларыгыз өчен зур рәхмәт. Конгрессның уңышлы тәмамлануын телибез. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Казанның Мамадыш тракты тирәсендәге бистәләрдә яшәүчеләр, шулай ук сәфәргә чыгучылар менә шундый зур мәчеткә йөри алачак. Бу тирәдә юк, без бик шатланып килдек бүген, бик канәгать булып. Ни өчен аны Салях мәчете дип атадылар? Гөлүсә Исмәгыйлова белешеп кайтты. Җир эшен яратучыга чикләр юк. Шешкән утыты белән генә түгел. Шуны арындырырга кирәк. Әлбәттә, беренче төркем инвалид ничек итеп гади ишек алдын яшеллеккә күмгән? Филүзә Хәмидуллина. Башкача кара, бүген Мәскәүдә шундый лозунг белән урбанистика форумы үз эшен башлады. Башкаладагы Зарядье паркына илнең төрле төбәкләреннән һәм чит илләрдән белгечләр җыела. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Ул форумда шәһәрләрдәге буш майданнарны төзекләндерү һәм куллану тәҗрибәсе белән уртаклаша. Соңгы 5 ел эчендә республикада калалардагы мөхитне үзгәртү өчен 328 проект тормышка ашырылды. После того, как все эти пространства появляются бизнес, появляются возможности там создавать. Ну и наши муниципалитеты должны понимать, что это не только построил, их надо содержать. Там должны быть какие-то интересные творческие вещи, там спортивные, культурные, я не знаю, еще какие. Поэтому весь этот процесс, он очень интересен.
Илнең креатив архитекторларын Казанга эшкә чакыралар. Бүген Мәскәүдәге урбанистика форумында шәһәр мэры Илсур Метшин шундый тәкъдим белән чыкты. Бу башкалана баш архитектора Татьяна Прокопьева әлегә вазифадан китү белән бәйле. Алдынгы карашлы белгечләргә үзләрен сынап карарга чакыралар. Бу фикерне Рөстәм Миннеханов та хуплады. Аның әйтүенчә, архитектор ул шәһәр халкы мәнфәгатьләрен кайгыртучы кеше, шуңа кайча хөкүмәттәгеләргә бик ошап та бетмәскә мөмкин. Объект сайын бер депутат илкүләм проектларның язмышы ныклы контрольдә. Моның өчен җаваплы эшче төркем бүген республика районнары белән видео элемтәгә чыкты. Кайсы җирлектә эш ничек бара? Теманы Рәмзилә Гафиятуллин дәвам итә. Нәҗип Җиһанов урамында бик тиздән яңа мәктәп калкып чыгачак. 1224 урынга исәпләнгән белем учагы илкүләм проект кысаларында сафка бастырыла. Андый программалар мәгарифне генә түгел, медицина, мәдәният, юллар, кыскасы 12 тармакны кулашлый. Һәр кайсы министр һәм депутатларның ныклы күзәтүе астында. За каждым из объектов. Һәр объектка бер депутат беркетелгән, араларында дәүләт советы ныкларда, район шәһәр советы депутатлары да бар. Эшләрнең кайда ничек барганын без һәрдаим күзәтеп торырга тиеш. Кем ничек эшли, барысы да күз алдында. Бөтен мәгълүмат илкүләм проектлар дип аталган сайтка туплана. Ул Бердәм Россия партиясе инициативасы белән булдырылган. Аны тулыландыруда халыктан да ярдәм кирәк. 1 июньнән республикада фотоконтроль дигән акция старт алды. Теге яки бу объектта төзелеш эшләренең ничек барганын һәркем контрольдә тота ала. Моның өчен телефон, камера һәм 5 минут вакыт кирәк. Фотоларны социаль челтәргә нацпроекты РТ, фотоконтроль РТ хэштегы белән урнаштырасы. Зур шәһәрләрдә халык шактый актив. Киңәшмәдә үрнәк итеп Түбән Кама, Әлмәт, Чаллы, Арча районнарын китерделәр. Кайбер объектлардан көненә дистәләгән фото җибәрәләр. Халыкның битараф булмавы сөендерә. Чтобы каждый человек что-то получил. Илкүләм проектларның нәтиҗәсен һәр кеше үзендә тоярга тиеш. Әйе, бу бер генә еллык эш түгел. Эшләр 2024 елга кадәр дәвам иттерелә. Әмма һәр хәлдә уңай үзгәрешләрне бөтен кеше дә сизәчәк. Кайсы җирлекләрдә эш ничек бара? Бүген утырышта районнарның хисабын тыңладылар. Татарстанда илкүләм проектларның үтәлеше федераль дәрәҗәдә дә югары бәя алды. Рәмзилә Гафиятуллина, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Россия Гадел хөкем дәүләт университетының Казандагы филиалының яңа уку бинасы һәм тулай торагына беренче ташны куйдылар. Тантаналы чарада Татарстан премьер-министры вазифаларын башкаручы Рөстәм Нигъмәтуллин катнашты. Филиал 2001 елда ачылган. Монда судьялар һәм суд системасы хезмәткәрләре әзерлиләр. Хәзер Казандагы уку йортында 2000-нан артык студент белем ала. Яңа корпуста компьютер бүлмәсе, лекция заллары булачак. Тулай торак 138 студентка исәпләнгән. Җырчы, композитор, режиссер, педагог бүген РСФСРның һәм ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе Илгиз Мәҗитовның истәлегенә ул яшәгән йортта мемориаль такта ачылды. Ул халык күңеленә ак каеннар шаулый булында, урман юлында яшьлегем сукмаклары җырлары белән кирип кала. Режиссер буларак да сәләтен югары бәялиләр. 70-80 елларда сәхнәләштергән Дон Жуан операсы кинотеатрларда күрсәтелә. Иҗатташ дуслары бүген аны сагынып искалды. Илгиз Мәҗитовның тавышын ишетү күпләрне яшьлегенә алып кайта. Аның киенә язылган барлык әсәрләр дә халык җырына әверелде диялар. Музыкант буларак та анасын җырлар нинди матур язды, чын татар җырлары. Менә хәзер сорасалар, татар җыры нинди булырга тиеш дип. Мин бер дә икеләнмичә әйтәм. Менә Илгиз Мәҗитовның көйләре кебек булырга тиеш. Бүген ул яшәгән Башкаладагы Кече Кызыл урамы 14-нче йортта истәлек тактасы ачылды. Илгиз Мәҗитов иҗатын дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та бик ярата. Гомерен, күңелен, тәнен, җанын инде безнең сәнгатебезгә, безнең мәдәниятебезгә биргән кеше. Илгиз Мәҗитов Казан төзүчеләр институтында укыса да, җыр-моңга булган сәләте өстен чыга. Нәҗип Җиһанов аны консерваториягә укырга чакыра. Филармониядә эшли, сәнгать җитәкчесе була. Сәнгать җитәкчесе дигән әйбер, ул бигрәк тә ул заманнарда, әле ул заманда концерт бригадалары эшлиделәр, җырчылар бик күп иде. Ул бөтенесе менә атның дил бигәсен тоткан кеби, гомер буена барды. Ул режиссер буларак та таныла. Опера театр сәхнәсендә Дон Жуан, Любовный напиток, Риголетто, балалар өчен Мәкерле мәче дигән операларда куя. Яшьләрнең сәләтен үстерү буенча да зур эш алып барган. Консерваториядә укыганда Виктор Дыринг җитәкчелегендәге джаз оркестрда эшләдем. Ул шунда минем эшләгәнне күреп, шунда килеп тыңлыйдыр. Әйдә, менә эстрада бүлегенә эшкә алабыз дип, мин эстрада бүлегендә эшли башладым. Илгиз Мәҗитов торган йортта бик күп танылган шәхесләр яшәгән. Бүген Минтимер Шәймиев әлеге бинаны тышкы яктан да матурларга кирәк диде. Бу эшне озакка сузмаска уйлыйлар. Шулпан Касыймова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Қозанда тағын бір зур мәчет ашылды. Бұл зур Кылыки Константиновка бистесі Весна тұрак комплексінде яшәүче мусульманнар Мамадыш трактынан узып йөрүче юлчылар өчен Сәлах мәчете ачылу тантанасыннан Гөлүсә Исмагыйлова. 83 яшьлек Фәхимә апа һәм аның дус абыстайлары хаҗга барганда да, намаз укыганда да теләгән бу мәчетнең сафка басуын бүген хыяллары чынга ашты. Бик шатланабыз, килеп җирдек, күреп җирдек. Акчада ярдәм дә Бирдек, бераз бирдек. Хәле бездән килгән Аллаһта ризалыгы өчен булсын. Аллаһта ризалыгы өчен булсын дип. Шөкер. Без бик канәгать, бәрәкәтле булсын. 300 кешегә исәпләнгән 500 квадрат метр мәйданга ия Сәлах мәчетен 2015 елда ук төзи башлыйлар. Эшләр бик җайлы барды ди изге гамәлнең башлангычында торучы Мәхсүм Сәлахов. Дини кырылма урнашкан җир аныкы була. Мечетне төзи башласан, акчасы үзе килә. Вот шулай булды. Потому что без беренче вакытта акча бирә идек үзебез. Бездә шул кадәр акча юк бит. Аннары табылды кешеләр, үзе киләләр. Кеше чын күңелдән эшләгән монда. Бөтенсе шул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен мәчетне төзәсә, яисә төзелешенә катнашса, баналлаһу лаху бәйтан фил ахира. Аллаһ субханаһу ва тааля кыямәттә, җәннәттә бу кешегә бер йорт бүләк итәр. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин үгет насихат сүзләрен җиткереп төзелештә ярдәм итүчеләргә рәхмәт хатларын, истәлек медальләрен тапшырып, яңа имам хатип Тимергали хәзрәт Юлдашевка чапан киертте. Тантаналы ачылыштан соң мөселманнар намазга баса. Икенче катта укыту бүлмәсе урнашкан. Бирдә әлегә буш беркем юк. 1 сентябрьдән якшәмбе мәктәбе эшли башлаячак. Бу бүлмәдә ирләр белем алырга тиеш. Монсы исә хәзрәт бүлмәсе. Чираттагы бүлмәдә хатын-кызлар Коръән ятлаячак. Менә монысында исә өлкәннәр өчен урын әзерләнгән. Иң матуры балаларныкы. Бу бүлмәдә балалар ислам нигезләрен өйрәнәчәк. Гөлүсә Исмагыйлова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бакчачылыкта шикләр юк, әлбәттә, беренче төркем инвалид Фәнүс Яхшыгылов ишегалларын яшеллеккә төреп бөтен күршеләрен шаккаттырган. Ике кулы булмаса да, инде күп еллар ул агач утырту белән шөгыльләнә. Соңгы 5 елда гына да 1000ннән артык төп исәпләнә. Сырганак, Шия, Гөлҗимеш аның агачлары шәһәренең күп оешмаларын бизи. Хыялы исә шәһәр уртасында бакча булдыру. Шешкән утырту белән генә түгел. Шубыны арындырырга кирәк. Җәй көне дә тик ятмый ул менә шулай көрәк алып җирдә казына. Фәнүс Яхшыгулов беренче төркем инвалид. Моннан 35 ел элек Кәшер авылында колхозда эшләгәндә электр чыбыгына тотынып, ике кулын өздерә. Ат кормышлы маллар бар, шуларга салам алып кайтырга дип трактор белән киттек басуга. Шунда чыбык кирәк булды да чыбыкка тотынып, шушындай хәл килеп чыкты. Кулларын югалтса да яшәү ямын югалтмый, кул кушырып ятканчы дип бакчачылык белән шөгыльләнә башлый. Ул утырткан агачлар шәһәрне бизи. Садагородта вакытта без монда садагород булдырган идек тауда. Һәрбер артык агачны мин ташламадым. Аларны утыртып, беренче елны сусыйып яңартып җибәрдем. Мен әйтәм, булар может кирәге чыгар. Берничә төр сирень, шия, каен, гади генә ишек алдында хәтта сырганак та бар. 5 ел эчендә 1000ннән артык агач утырттым ди Фәнүс Яхшыгулов. Бер төпне утыртыр өчен ярты сәгатьләп вакыт китә. Аның каравы агач 100 елдан артык үсә. Фәнүс Яхшыгуловка ярып хәзер күршеләре дә агач утырта башлаган. Яз көнне менә бигрәк тә матур. Әгәр дә тәрәзәне ачсаң, анда 3 төрле сирень, шияләр чәчкәтә. Аны үзе иртән торгач иснәвен тора. Әтәме иртәнге алтыда торганда, ул уже маташып йөри уже монда. 74 яшында булса да Фәнүс абый иренми чит төбәкләрдән сирәк ваклар да алып кайтып утырта. Минем андый эш белән шөгыльләнгәндә башым җал итә. Менә юк бар кирәкмәгән планнар чыгып китә. Начар энергияләр. Әйбәт йөрәк җал итә. Аның хыялы шәһәр уртасындагы ишек алдын зур бакчага әверелдерү. Моның өчен кара уңдырышлы җир кирәк әле ди. Бәлки бу эштә дә ярдәм итүчеләр табылыр. Әлмәттән Филүзә Әхмәдуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Петербургтан Сахалинга кадәр мотоциклда Санкт-Петербургка старт алган мотоэкспедиция катнашучылары бүген Казанда әлеге чара гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 30 еллык юбилеена багышланган киләсе елның декабрендә узачак бәйрәм тантанасы өчен юл уңайыннан безнең заман каһарманнары дигән фильмда төшерелә. Бүген юлчылар Казанда башкаланың янгын сөндерү бүлеге һәм әлбәттә коткаручылары белән дә танышты.
Хәбәрләр чыгарылышын гадәттәгечә спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Бүген нинди кызыклы яңалыклар белән сөендерсең? Хәерле кич, Фәнис. Казанда йөзү буенча Европа беренчелеге башланды, универсиадада безнең спортчылар беренче җиңүләрен дә бәйрәм итәргә өлгерде. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң сөйләрбез. Бездән аерылмагыз. Stockmann. Бренды за полцены. Любимые марки одежды, обуви и товаров для дома со скидками до 50%. Улица Пушкина, дом 2. Stockmann. У вас заканчивается полис ОСАГО? Сделай расчет стоимости в Астроволге. Цены на полис автострахования вас приятно удивят. Теперь в Татарстане. Приглашаем агентов к сотрудничеству. Только до 1 августа. Лечение катаракты 29 900 рублей. Клиника Кузлер 295 94 40. Автоцентр марка Nissan на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Италияда бу көннәрдә ату спорты буенча дөнья чемпионаты һәм беренчелек бара. Татарстан кызы Татьяна Саранская спорт карьерасында беренче тапкыр көмеш медаль белән бүләкләнде. Халыкара студентлар уеннарында да безнең спортчылар беренче ярышларны уңышлы гына башлап җибәрде. Италияда бөтен дөнья җәйге универсиадасы бара. Су тубы буенча Россия ир-егет студентлар җыелма командасы французларны тармар итте. 12-гә 4. Шунысы куанычлы, милли җыелма составында Татарстан вәкилләре Казанның Стинтес клубы уенчылары Эмиль Зиннур белән Игорь Чирков та чыгыш ясый. Россия ватерполчылары 2 уен нәтиҗәләре буенча А төркемендә беренче урында бара. Безнең команда 6 июльдә Корея җыелма командасы белән очрашырга әзерләнә. Баскетболчы кызлар Румыния студентларын атты. Бу уңышта да татарстанларның өлеше бар. Башка команда яңартылган состав Рубин командасы Россия чемпионатын әнә шундый үзгәрешләр белән башлый. Яңа сезон Казан командасы өчен аеруча җаваплы һәм әһәмиятле булачак. Яңа сезонга яңартылган состав белән Рубин командасының тренерлар штабында гына түгел, уенчылар составы да шактый үзгәрешләр кичерде. Хәзер әзерлек барышында хәтта логотип та башка. Сезон арасында команда берничә уенчы белән тулыланды. Спортчылар гына түгел, аларның якыннары да Казанга килү яклы. Мне родители и жена хотела поехать. Минем әтияни гаиләм монда килергә бик теләде. Казан клубына күчүемне белгәч, хатыным да шатланды. Ул әле иптәшләрчә уенында карарга теләгән иде. Монда яшәргә насыйп булсын. Зурика Давиташвилинең Рубинга кушылуы да зур игътибарга лаек. Ул яшь, талантлы, өметле футболчы. Төрле клублар арасында сайлау мөмкинлеге булса да, Грузия спортчысы Казан командасына өстенлек бирде. Рубин командасы өчен яңа сезон 15 июльдә башлана. Ул көнне казанлылар кунакта Мәскәүнең Локомотивына каршы уйнаячак. 29 июльдә Рубин Казанда үз җанатарлары алдында Әхмәт командасы белән ярышырга тиеш. Казанның Су спорт сараенда беренче тапкыр йөзү буенча Европа беренчелеге башланды. Анда дөньяның 42 иленнән җыелган 500 артык спортчы төрле дистанциядә осталыкларын күрсәтә. Мондагы нәтиҗәләр спортчыларның язмышын да хәйтә дияргә мөмкин. 15-18 яшькә кадәр булган егет-кызлар 2020 елда Токиода узарга тиешле Олимпия уеннарында үз җыелма командаларының әгъзалары да булып тора. Ярышлар 50 метрлы бассейнда 5 көн дәвам итәчәк. Ирекле стиль аркада брас, баттерфляй комплекслы йөзү һәм эстафетлар. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Данил Майстерда яңа акция. Июль аенда гына шкаф купега заказ биргән очракта комод бүләккә барлык мәгълүматны 267-166 телефон номеры буенча яки danilsizak.meister.rf сайтына белергә була. Янык Свобода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш. Бөгелмә, Баулазна кайда булытлы 20 градус җыла. Төньяк-көнчыгыш Түбән Камак, Таныш-Алабугада сүрән көн көтелә. Температура 21 градус. Төньякта Минзәле, Әгерҗе Менделеевскида урыны белән яңгырлы 20 градус җыла. Төньяк-көнбатыш Орча, Кукмара, Балтачта бераз яңгыр яучак. Температура 21 градус. Болгар Бош Үпрәледә шулай ук яңгыр булу ихтимал. Җылылык 21 градус. Үзәктә Чиста, Нурлат Аксубайда урыны белән яңгырлы 21 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә һава торышында әллә үзгәрешләр көтелми. Доктор Оз федераль шелтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиник табиблар ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана.
Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника. И снова все повторяется. Спина болит, еле хожу. Снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит. Возвращается легкость движений. Башқалабыз Қозандада яңғырлы. 18 градустан 20 градусқа қадар жылы. Күн батыштан күшлі жел. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 748 мм тәшкил ете. Хауаның шауыштырма чадымалығы нормада. Жерінің магнит қырытыныш түгіл. Сәлеметлігізге иқтибарлы болғыз. Әлігімді шулар, сізіні қауатырышы білән Әлбен Хабибулланы таныштырды. Өзігізінің һәм яқынарығызның соқлағыз. Үшарашқыныға қадар.